Hayırlı kеш efirde yangalıkları studiyada men Rima Avzalova bugünkü çağrılışta. Elmetliler suğa tiyinde su bilen temin etilini avul zorlap belgilep ötdi. Avul hujalığına yaşlar kile Politexnika Texnikumu çağrılış okuçlarına fatihasın berdi. Xатын-qız sağra gerididayı hizmeti Avtoledi beygisinden bizning reportaj. Hazır әлге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Әлмәт авылы озак еллар суга интекте. Авылда су бар, әмма эшәрлек түгел. Быел авыл халкы мәсьәләне үзе хәл итәргә булган. Шул максаттан үзара салымны да 4800 сумнан җыйганнар. Мәсьәлә шешелеш тапкан. Сулы булуны әлмәтлеләр узганатны да зурлап билгеләп үтте. Су юлы исемле матур бәйрәм узды. Сабантуй форматында оештырылган чарада район башлыгы Альберт Хужин катнашты. Бәйрәмдә Мәккә ул җирлеге башлыгы Илнара Шакирияновага тырыш хезмәте өчен район башлыгының рәхмәт хаты һәм истәлекле бүләк тапшырылды. Мәккә җирлегенә караган бу авылда халык озак еллар су проблемасы белән көрәште. Авыл халкы суны тикшерергә Йорчоллы шәһәренә җибәргән иде. Лабораториядә су составында тимернең нормадан шактый артык булуы ачыкланган. Узын гомерле булсын бу эшле башланган эшләр. Шуңа дәүләтебезгә рәхмәт, район җитәкчелегенә рәхмәт. Үзебезнең җирлек башлыгына рәхмәт. Һәм һәрхәлдә авылдашларның барысына да. Алар инде һәрберсе үзеннән өлеш кертте. Хәзер менә төзеләр яңа суны. Хәзер барыбыз да шуннан су эчәбез. Кыш көне башка җирдән ташыдык, инде проблема шул ия. Хәзер Аллага шөкер. Bu Sabantuyda etip olmayı, avul yerinde etip olmayı, bu kişi için gerek olan su beyremi. Kişi için en gerekli olan su, çünkü her bir tereklik 3 gün artık susuz yaşayamıyor. Onun için elmetler su bilen iltikkenleri, binalarga zor beyrem kildi. Мәккә ул җирлеге районда беренче ярдәм булып үзара салым акчасын җыеп бетерде. Авыл җирлеге башлыгы Илнара Шакирянова тырышлыгы белән су кертү эшләре тиз арада тәмамланды. Июнь аенда халыкка чиста су эчәргә насыйп булды. Хөрмәтле иптәшләр, бүген без Әлмәт авылына олы тарихи бәйрәмгә җыйналдык. Буны оештырган иптәшләргә бездән бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Сәламәт булсыннар, гомерле булсыннар. Авыл халкы район җитәкчеләре берлектә аларга зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Мин шушы авылда туып үскән колхозчы кызы. Хәзерге вакытта Нижкамскида яшәйм. Яшь якларым шушы авылда үтте. Сагынам авылымны. Шушы авыл бәйрәменә сагынып җыраклардан кайттым. Авылыбызда барысы да тәртипле булып чыктылар балалар. Без үстергән чыр балалары барысы да тәртипле. Менә шушы бәйрәмгә Аллага шөкер, шушы бәйрәмгә һәр барчасы да кайтканнар. Барысы да исән-имин җырсыннар, иминлекләр берсен. Бәйрәм күңелле уеннар, дәртле җыр һәм биюләргә үрелеп барды. Әлмәткә багышлап Гүзәл Шәйгәрданова сүзләренә якташыбыз Факил Сафин ки язган. Бәйрәмдә бу җырны авылның моңлы сандугачы Гөлчәчәк Тимергалиева башкарды. Сулы да бәйрәмле дә итүче авылдашларга, бәйрәмне оештыручыларга, концерт номерлары әзерләп кайтучыларга халык шиксез рәхмәтен җиткерде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгында эш бетми. Бүген хуҗалыклар кышкылык азык әзерләү белән мәшгуль. 2012 елда ешкан Хафизов хуҗалыгы да малларына азык әзерли. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Мөслим агрофирмасының терлек торакларын сатып алып, моннан 10 ел элек фермер хуҗалыгын ачып җибәргән. Альфира һәм Алмаз Хафизовлар эштән куркып тормыйлар. Гаилә программасы белән республика грантын отып, 100 баш сыер белән үз эшләрен башлап җибәргән гаиләнең бүген терлекләр саны 200дән артып киткән. Шуларның 120 башы савым сыерлары. 200 artık yer var indi bizden. Şunun 95 hektarı, 90 hektarında kubyalı olanlar. Ülen çabuk ülen. Et görüp başakta indi. Mallarını şunundan doyundur abi. Pişen akırına bezerliyiz. Gün evet vakitte pişendelerliyiz. Фермер хуҗалыгының 230 гектар җир биләмәсе бар. Аның 100 гектарында арпа, 93 гектарында күп еллык үлән үстерелә. Бүген көндә Хафизовлар 180 төк пешән әзерләп куйган. Хуҗалык күрше авыллардан 4 кешене эш белән тәэмин иткән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим Политехника Техникумында чыгарылыш кичәсе узды. Студентлар бәйрәмне кояшлы кыял зонасында үткәрде. Бәйрәмне район үзешчәннәре чыгышлары бизәде.
Техникумны быел 54 укучы тамамлады. Ике егет Риназ Гыйзетдинов, Раил Камалов уку дәврендә аеруча югары нәтиҗәләргә ирешеп, кызыл дипломга лаек булды. Аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Раил Камалов бүген армия сафларында хезмәт итә. Шуңа күрә дипломны аның әнисе Илмира ханым чыгып алды. Тракторист, машинистлар, сварщиклар, поварлар һәрберсе дә бик востребованный профессия бүгенге көндә. Шуңа күрә һичшиксез сез үзегезнең юлыгызны табырсыз дип ышанам. Матур иттереп эшләсәгез, без инде уңышларга ирешсәгез, без соңга сөенерик. Әле генә техникум тамамлаган яшь белгечләрне район оешма предприятиеләрендә көтәләр. Безнең авыл хуҗалыгы направление буенча 2 институтта, берсе ветеринарная академия, икенчесе аграрный институтта целевой направление буенча укыту каралган. Анда инде безнең 11 класс балалары, шулай ук техникум битергән балалар да барала. Бу договор төзегән хуҗалыкка кайтып 3 ел эшләргә тиеш була студент уку битергәннән соң. Районның авыл хуҗалыгы оешмаларына эшкә урнаштыручыга 150 мең сум күләмендә ярдәм күрсәтелә. Шулай ук ел дәвамында хезмәт хакына 7,5 сум өстәлеп барачак. Техникумнан соң туры армияга киткән егетләр дә кайткач бу мөмкинлектән файдалана ала. Шын күңелдән сәламәтлек һәм әлбәттә инде бу тормышта иң кирәге үз урыныгызны табу. Бәйрәм белән сезне шын күңелдән. Сәхнәдә дипломнар тапшырылган вакытта күркәм күренеш күзәттек. Чыгарылыш студенты Ләйлә Насыйфуллинага йөргән егете Фәннур кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Кыз ризалык бирде. Егет үзе дә шушы техникумны тамамлаган булган, инде армия сафларында хезмәт итеп кайткан. Егетләр һәм кызларыбыз җитәләр, олы гомергә, аларга уңышлар, бәхет һәм шатлык телибез. Чыгарылыр студентлар, укытучылар әти-әниләренең үгет насихатларын тыңлады, рәхмәтләрен ишетте. Хәзер матур теләкләргә колак салып, дөрес тормыш юлы гына сайлыйсык кала. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Мөслим политехника техникумы студентлары төрле конкурс бәйгеләрдә катнашып призлы урыннар яулый. Төрле фән бәйгеләрендә җиңү техникумны тагын бер баскычка күтәрә. Мөслимнең җиңүләр янчыгына да үз өлешен кертә. Бәйгеләр арасында иң популяр WorldSkills һөнәри осталык бәйгесе. Әлеге ярышта төрле компетенциядә осталыкны сынап карарга мөмкин. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Татарстан һәм Россия күләмендә үткәрелүче WorldSkills региональ чемпионатында техникумның 3-нче курс студенты Илсаф Минхаҗев 2-нче урынны яулады. Бу һөнәр минем үземә ошады, шуңа күрә мин зарка буенча китергә уйладым. Үз һөнәри компетенциясендә җиңү яулаган егетнең Казан аграр университетында укуын дәвам итеп, югары белемле агроном булып җирлегебезгә эшкә кайтасы килә. Узган уку елында Татарстанда узган WorldSkills Russia региональ чемпионатының яшь профессионаллар конкурсында мәтрә егете Риназ Гыйзетдинов та катнашкан иде. Эретеп ябештыру номинациясында 2-нче урынны алган егет быел техникумны тәмамлый. Специальности по их предрасположенности, они получатся хорошими сварщиками. Ну, в этом году они еще планируют поступать в академию, сельхозакадемию. Елдагыча инде бу конкурсларда, олимпиадаларда студентларыбыз бик теләп катнаша һәм елда алай уңышлы урыннар яулыйлар. Бу инде безнең киләчәктә тагын бер баскычка күтәрә үзебезнең техникумны, Мөслимнең техникумын һәм районның копилкасына да зур ярдәм. Техникумның 183-нче төркем студенты Зарина Гатина да уку йортына җиңү китерде. Һөнәри осталык буенча сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгәннәр һәм инвалидлар арасында узган 8-нче Обилимпикс милли чемпионатында Зарина 1-нче тапкыр катнашкан. Чемпионатның осетин пироглары пешерү компетенциясендә райондашыбыз 3-нче урынны алды һәм дипломга лаек булды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Балаларны хезмәт аша тәрбияләү уңай нәтиҗәләр бирә, алар коллектив эчендә үз-үзләрен тотарга, аралашырга, башкаларның хезмәтен хөрмәт итәргә өйрәнә. Кайбер оешма предприятиеләр җәйге чорда 14 яшьтән зуррак балаларны эш белән тәэмин итә. Төзекләндерү һәм яшелләндерү предприятиясе төп эш бирүчеләрнең берсе булып тора. Тулырак Лейсан Сабирова. Җәй чорында газоннарны чабу, кырган чәчәкләрне җыю, яңа чәчәкләр утырту, район үзәге урамнарын тәртиптә тотуга вакытлыча эшкә кергән яшүсмерләр үз өлешен кертә. Июнь аенда төзекләндерү һәм яшелләндерү предприятиясендә 13 яшүсмер эшләде. Июльдә күбрәк 20-дән артык. Балалар төрле участокларга билгеләнгән, һәрберсенең беркетелгән устазы бар. Быелгы җәйнең башыннан июнь аеннан мин эшкә кергән идем. Көн саен менә хәзер Муслим урамнарын чабып торабыз. Әлбәттә, яңгырда явып тора, яңгыр явып торган саен үлән дә күбрәк үсә. Аларны бөтенсен дә чабып торырга кирәк.
Тукай урамындагы теплицага 2 кыз беркетелгән. Без килгәндә кызлар агачларны чүптән арындыру, ботакларын кисү, төрләре буенча аеру белән мәшгуль иде. Үсентеләр соңыннан район урамнарына утыртылачак. Менә июнь айыннан эшли торган балалар безнең һәрбер участокларга бүленеп бирелде. Курай паркындалар, Ык буенда, теплица хуҗалыгында, Үзәк Пушкинның үзәк урамнарында эшнең төрләренә өйрәнеп, коллективта үзен ничек тотырга өйрәнеп, шуңа бик теләп яратып эшлиләр. Иртәнге 7-гә үк киләләр. Атап үтелгән предприятиедән тыш июнь айында Мөслим төзелеш оешмасында 5, Шелтәрләр компаниясендә 2, Иске Карамалы авыл җирлегендә 6 яшүсмер эшләде. Бу эшкә урнаштыру вакытлыча эшкә урнашу. Бу мероприятие буенча 14 яшьтән алып 18 яшькә чаклы балалар эшли ала. Аларга дәүләт тарафыннан аена 2250 сум материаль ярдәм каралган. Белгечләр әйтүенчә, кичкенәдән үк эшләп үскән балада хезмәткә карата уңай фикер формулаша. Үскәч аның эшләү сәләте югары була һәм ул җитди биремнәрне җиңел үтәп чыга. Иртә эшли башлаган бала инициативалы, максатчан була һәм һичшиксез теләгән һәр нәрсәгә ирешә ала. Лейсан Сабирова, Динар Нурыддинов, Мөслим телевидениесе. 8 июль Россиядә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Башта ул дини бәйрәм буларак билгеләп үтелгән. Быел исә Россия президент указы нигезендә рәсми бәйрәм статусын алды. Бу көнне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм аның тормыш иптәше Гөлсинә ханым исеменнән иң яхшы гаиләләр хөрмәтенә тантаналы кабул итү мәҗлесе үткәрү традициясе яши. Әлеге мәҗлескә быел Мөслимдә яшәүче Кинарскилар гаиләсе дә чакырула. 8 балага гомер биргән Кинарскилар гаиләсенең җыйнак итеп җыештырылган ишек алдыннан өйгә үтәбез. Ялан кадәр өйдә иң беренче гаҗәпләндергән нәрсә тынлык булды. Гаилә башлыгы Феликс һәм йорт хуҗабикәсе Светлана белән тату яшәү серләре турында әңгәмә курдык. 96 елны таныштык та 98дә 18 декабрендә өйләнештек. 99ның 1 июнендә безнең беренче малаебыз туды. Яңадан соң инде. Ул вакытта бит әле. Ул вакытта инде безнең өй юк иде. Инде тора бара, эшли бара. Икенче малай туды. Ул вакытта усыда тордык. Мөслимдә лесник булып эшләде. Усыда минем әниләрдә тордык. Тора бара киттек Минзәләгә. Ул вакытта как раз шул помощь малазым семьям программасы чыккан. Шулай итеп, үй салынып кирде. Балалар туды. Берсеннән берсе, яңа соң. Мотор иттереп шулай хәзердә яшибез. Гаиләнең иң зур куанышы, бәхете һәм мәгънәсе балалар үстерүдә. Үтә тыйнак, тәртипле, ипле итеп үз ана телендә татарча сөйләшә белә торган балалар үстерәләр Кинарскилар. Һәрберсенең үз шөгыле, әтисе белән әнисе һөнәр сайлауда да балаларына ирек куйган. Армия хезмәтендә булып кайткан өлкән уллары Эрнест КамАЗ энергия җәмгыятендә эшли. Гаилә корган, икенче уллары Ранелка 22 яшь. Гомерен сәламәтлек саклауга багышларга уйлый. Мин 2 ел элек медицина көллиятын бетердем. Әлбәттә, медбрат булдым. Хәзер инде мин Казанда медицинский университетта укыйм. 2нче курсны тәмамладым. Хәзер мин 4 елдан врач общей практики булып чыгам, терапевт поликлиникада. 5 малай һәм 3 кыз үсә Кинарскилар гаиләсендә. Кызлар әниләренең зур ярдәмчеләре. Олы кызлары Ангелина Мензелә педагогия көллиятендә белем ала. Башлангыч сыйныф укытучысы булырга әзерләнә. Анжела исә быел 9нчы сыйныфны тәмамлады. Уку алдынгысы. Ярын собы 2 атнага бер кайта. Опада Мензеләдән атнасынан кайтырга тырыша. Кайткан сайын бергәләп эшлибез, ял итәбез. Радмир 7нче сыйныфны тәмамлаган. Снежана 5нче сыйныфка бара. 5 яшьлек Мирослав үтәдә кызыксынучан, тиктормас. Яшьтә 7 айлык Радель бөтен гаиләнең игътибар үзәгендә. Кемдәдер 8 бала күп тоелса да, барысы бергә җыела алган вакытлары сирәк икән инде. Каникулларда гына була торган мондый көннәрдә гаиләдә күмәк эшләр эшләнә. Алар гел табигатьтә, ачык һавада. Теплицаларында, яшелчә бакчасында, 2 бакча бәрәңге кишәрлегендә һәммә кешегә эш җитәрлек. Җәй көне алар күмәкләшеп себеркә әзерли. Әтиләре кисеп алып кайткан утынны яру быел Радмир җилкәсенә төшкән. Утын белән себеркене саталар. Даими сатып алучылары да бар.
Тату, ныклы гаилә генә гореф-гадәтләрне, туган телне, дуслык татулыкны саклау өчен нигез була ала. Bütün işini biz көмәк эшлибез. Нинди эш булса да biz аны бергә җырып чыгабыз. Балалар белән җыелышып, һәр вакытта да бәйрәмнәрен дә бергә үткәрәбез. Эшендәге менә гел балалар белән бергә эшлибез безнең барышында. Өйдә хатын кыз эше булса да кызлар белән бергәбез. Тыштагы ират эше булса да егетләр бергә, балалар барыбыз бергә чыгып менә шул алык утын эшен генә алсак та инде бөтенебез бергә эшлибез без бу эшләрне. Ныклы гаилә җәмгыятебезнең тотрыклы киләчәген тәэмин итүче кечкенә генә бер дәүләт ул. Бу дәүләтнең киләчәге гаилә корган һәркемнең үз кулында. Шуны онытмасак иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Zaman alğa bara хатын кызларны машина йөртүе гадәти хәл. Алай гына да түгел, даи хезмәткәрләре хатын кызларның саграк булуын билгеләп үтә. Шулай да белемне тикшерәләр. Автоледи бәйгесе Мөслимдә ел сайын оештырыла. Быел ул 14нче мәртәбә узды. Бәйсезлек яратучы мөстәкыйлькә омтылган кызлар үзләренең осталыкларын ДАСАФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын кызлардан моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарын исенә төшерә. Безне бүген аларның осталыкларын тикшереп, алар арасында стимул булсын дип, автоледи дип атала, шул ярышны үткәрәбез. Максаты инде машина йөртүче хатын-кызларны күбрәк җәлеп итү. Автоледи конкурсы инде 2009 елдан бeri үткәрелә. Хатын-кызлар бик актив катнашалар дип әйтер идем мин. Конкурс барышында инде аларның йөртү осталыкларын бәялибез, юл йөрү кагыйдәләрен теорияны ничек белүне бәялибез. Машина йөртү осталыгын сынау ДАСАФ полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге төр сынауда шулай да һәрбер конкурсант хата җибәрде. Мин бу конкурста бүген беренче тапкыр катнашам. Машинаны инде 2013 елдан берле йөртәм. Бәләкәйдән үк машина йөртергә бик кызыктым. Аллага шөкер йөрибез. Машина йөртү минем хыялым иде инде, һәм мин һәр машина йөртергә өйрәнә башладым, укырга кердем. Мондый конкурста беренче тапкыр катнашам. Һәм тиздән права алып, мондый конкурста ешрак катнашам дип ышанып калам. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслимнән Ләйлә Кадырова лаек булды һәм Термопод белән бүләкләнде. Конкурсны Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе ДАСАФ даи белән берлектә оештырды. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да бәйгене оештыручылардан кыйммәтле бүләкләр бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим кунакчыл җирлек, төрле район шәһәрләрдән кунаклар еш килә. Бу атнада Тукай районыннан өлкән буын вәкилләре кунакка килде. 33 кешедән торган Төркемне район башлыгының социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча орынбасары Марина Бәдретдинова узатып йөрде. Районыбыз әледән әле кунаклар кабул итеп тора. 4 июльдә безгә Тукай районыннан кунаклар килде. 33 кешедән торган пенсионерлар делегациясе иңелек Оргамак от спорты мәктәбендә, Сабантуй мәйданында, Кояшлы ык ял зонасында булды. Мөслим туган якны өйрәнү музейын кунаклар ошатып калды. Аның бай булуын билгеләп үтте. Кайбер әйберләрне без балачакта хәтерлибез. Менә бу тукма станогы бар иде безнең авылда әбикәй тук итерганы. Итегендә күп әйберләр, таныш әйберләр безнең балачактан. Бик яхшы эшләгәнсез. Алып баручыларга рәхмәт. Оештыручыларга рәхмәт. Музейдан соң делегация районның үзәкләштерелгән китапханәсендә дә булды. Менә шушы ык буе Сабантуйлары урыннары, ондагы менә ясалган төрле корылмалар, төрле менә шул чыбыктан ясалган инструментлар, и бөтенесе менә табигый, авылча, настоящий дип әйтәсем килә. Кешеләре ачык йөзле, шундый каршы алып, матур итеп елмаеп каршы алып торасыз. Мөслим әле мин беренче тапкыр килүем, Мөслимгә шуңа күрә инде әле миңа калса якын тирәдә шушы дәрәҗәдә культура ия булган төбәк юктыр дип беләм. Искиткеч пөхтә, чиста, бөтен җирдә килгән искиткеч күп үсемлек, чәчкәләр күз явын алырдай. Мәдәният йорты кошында кунаклар өчен районның Сүнмәс дәрт ветераннар ансамбле чыгыш ясады. Алга таба делегация мемориаль комплекска таба юл тотты. Батырлар йортын карап чыкты. Аннан соң план буенча Тукай скверы, Тукай мәктәбе һәм Җәмигъ мәчете иде. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.